Спартакиада оештырган колхозда инде. Мин катнаша алмадым, аягым авырту сәбәпле. Быел инде ничек тә катнашырга исәп, теге урын булмаса да, катнашу исәбе белән китеп инде. Икебез дә шушы игенче хуҗалыгында эшлибез инде. Ирем төнге каравылчы, мин бозаулар карыйм. Без инде ярышларга безне Алмаз Фәрович инде йөртә инде, без ниләргә йөрибез, тренировкаларга инде бергә-бергә. Узган ел менә Лесхозный инде ярышында 3нче урын алдым инде үзем. Мин 2016 елдан бирле чаңгы шуам инде. Шул чаңгыга кереп киттек, без чаңгыга гына шумыйбыз. Хоккей да уйныйбыз. Чаңгыда әле менә 11 көнне булган ярышларда икенче урын алып кайттык. Сабадан. Анда да менә Лесхозга әзерләнәбез. Лесхозда 24-тә була. Анда тоже ярыш була. Менә монысы икенче хуҗалыгында инде ярышка әзерләнәбез. Бүгенге бәйрәм белән барыгызны да котлыйм. Саулык, сәламәтлек, исән-сау, бергә-бергә яшәргә язсын. Быел инде без моны әзрәк иртәрәк башларга, үткәрергә уйладык. Чөнки инде безнең шушы ярышлардан отбор ясап алып, районга, Лесхозда буласы чаңгы ярышына барып, только җиңү алып кайтырга дигән безнең максат. Шуңа күрә инде без менә шушында катнашкан җегетләребездән игенче 1, игенче 2, игенче 3 җегетләр, кызлардан шушындый командалар төзеп, район данын якларга барырга дигән өметтә торабыз. Инде менә бүгенге көнгә килгән вакытта иртә белән инде суык иде, кичә инде суык иде, менә бүген обед вакытында инде матур кояш чыкты. Бу инде Ходай Тәгалә безгә шундый көнне бүләк иткән икән, без инде бүгенге көнне матур гына итеп шуып, бер-беребез бер нинди травмалар алмыйча, сәламәтлек өчен бер шушы кругны әйләнеп киләбез, Алла бирсә. Шул менә узган елда шушындый матур мероприятиега безнең бик матур көн бүләк итте Алла субханаһу ва тәгалә. Без менә бүген дә шушындый матур бәйрәмгә матур итеп җыелдыгыз, барыгызга да шушында актив катнашуыгыз өчен мин бик шат. Спорт өлкәсендә мин инде ничә ел кайнап йөргәнлектән, бу тау битенең шушылай иттереп җылы хисләр белән тулуына мин бик шат инде. Барыгызга да шушы ярышта матур итеп катнашып, самый главный катнашып, матур итеп финишка килү аның иң мөһиме. Узган ел беренче тапкыр узды инде ул. Шуңа күрә авыррак иде. Быел әзрәк тренировкалар да булды инде, шуңа күрә әзрәк алдагы урыннарны алырга тырышырга инде исәп. Эштән соң кич белән төшкән идек инде, әйе, трасса бик әйбәт. Саф һавада йөреп кайта инде. Бу кешене бер җәлеп итә спортка. Үзенчә бер ял бит инде бу. Бик әйбәт дип саныйм моны. Булдыра безнекеләр дип тагын бер уйлап куям. Гомер буе истә калыр, эх, яшибез сигез авыл, нәкъ бер гаилә сыман. Эх, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. В первую очередь хочу сказать спасибо организаторам, что второй год мы участвуем, имеем возможность принимать участие в таких классных мероприятиях. Как для коллектива, современным словом, можно сказать, тимбилдинг, это очень здорово, что в современном мире такие вещи проводятся. Это очень сплочает коллектив, это большие эмоции, это большой праздник для людей. И сегодня дома за столом они могут собраться вечером и пообсуждать это мероприятие. Это очень здорово. И всегда спорт он сплочает и придает очень много эмоций. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Синең өчен янып тора һәрбер улым, һәр кызым. Онытмыйсың инде бер дә, уйлыйсыңдыр безне генә, шәфкатьле шул син үзең. Эх, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәм Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Әй, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Без бүген менә Игенче җәмгыятенең лыжи ярышында дип әйтим инде. Монда бик матур, бүген көн шундый кояшлы, матур, бәйрәм төс. Барысы да чаңгылары белән килгәннәр. Бу чара бик күркәм, матур уза елдан ел. Шулай дальше тагын дәвам итсен иде дигән теләктә каласым килә. Бик шат, үзем менә беренче тапкыр катнашам. Анда самый главный инде җиңү түгел, участие дип әйтик. Шуңа күрә һәрбер катнашучыга тагын уңышлар телим, матур гына барып килүләрен насыйп булсын. Эх, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Әй, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Игенче колхозының эшләре дә әйбәт гөрләп бара. Менә эшләр гөрләп баргач, физкультураны да онытмыйлар. Нинди матур ярыш оештырганнар колхозчылар белән. Трасса бик матур, күңел үсеп йөри торган, сокланып йөри торган. Үзе бер ял эшчеләргә дә уңышлары әйбәт булсын. Без бу трассага үзебез көн саен чыгабыз чаңгы белән. Безгә дә бик әйбәт. Без дә күңелле ял итәбез. Менә тавы бар бик матур ял итәргә. Гел шушылай матур эшләре белән сөендереп, ял итеп, матур итеп яшәргә язсын аларга. Эшләрендә, хезмәтләрендә зур уңышлар. Рәхәтләнеп әйтеп була, без диеп игенчедән. Әй, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Әй, кадерле туган ягым, хәлебезне һәрчак белүче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Бердәмлекне юлдаш итеп мәңге яшәйгенче. Мәңге яшәйгенче.